Хоть президент. Сәлеметсіз, хөрмәтле журналистлар. Без бүген балалар энциклопедиясы сериясендә басылып чыккан яңа китаплар турында сөйләшергә матбугат конференциясына җыелдык. Бездә бүген кунакта Сәгъдәтшин Илдар Камил улы, Татарстан китап нәшриятының генераль директоры, Галиева Айсылу Фарис кызы, балалар һәм яшүсмерләр әдәбияты махсус проектлар редакциясе мөдире, Татарстан китап нәшрияты шулай ук. Бүген безнең журналистлар күп түгел, кызганыч, видеодан карыйлардыр дип өметләнәбез. Башта спикерларга сүз бирбез, аннары сорау-җавапка күчербез. Менә шу балалар энциклопедиясе сериясе ул былтыр чыккан иде дип хәтерлим. Ул кайларга таратылды, нинди кайтавазлар булды һәм менә бу яңа серия турында сөйләп китсәгез, Илдар Камилович. Бу проект бик кызыклы проект булып чыкты. Без инде күнеккәнчә күп кенә китапларны менә үземнең балаларның инде тәҗрибәсендә дип әйтим инде. Күп кенә китапларны рус телендә, башка телләрдә алырга мәҗбүр, чөнки татар телендә балалар өчен китапларның әз генә җитмәүчелеге күзгә күренәдер. Шуңа күрә китап нәшриятына инде 7 ел элек эшкә килгәннән соң иң беренче максат итеп үзем өчен дә, нәшрият хезмәткәрләре өчен дә балалар өчен китапларның ассортиментын киңәйтү, күбәйтү максатын куйдык. Һәм бүгенге көндә безнең кибетләребездә 100дән артык исемдә балалар китаплары сатуда бар. Һәм дә инде тагын әйтергә кирәк, безнең сайтыбызда да аларның сатып алырга мөмкинлек бар, электрон версиялары белән танышырга мөмкинлек бар. Һәм дә инде тагын балалар өчен язылган аудио китапларны бушлай тыңлап һәм күчереп алып тыңларга да мөмкинлек бар. Инде менә конкретно шушы проектка килгәндә, ул инде узган елның без 5 китап белән башлап җибәргән идек. Ул да булса 5 китап 6 яшькәчә балалар өчен, ул балалар бакчаларына таратылды. Шушы безнең татар телен саклау комиссиясе белән комиссиясе ярдәме белән җитештерелгән, эшләнгән китаплар бу. Бик матур итеп кабул ителде, кайтавазы да ишетелде безгә. Шушы проектны дәвамлы булырга тиешлеге, кирәклеге ачыкланды. Һәм дә инде шуның дәвамы буларак быел менә шушы 10 китапта тукталдык. Без моны комиссия әгъзалары белән китапларның исемнәрен һәм аларның тематикасын бергә сайлап алдык. Бу инде узган ел проекты балалар бакчалары өчен булса һәм балалар бакчаларына таратылса, бу юлы бу проект инде мәктәпләргә һәм мәктәптәге китапханәләргә таратылды. Һәм дә инде берлеше шулай сатуга да чыкты. Һәм шуны әйтергә кирәк, күптән түгел генә булган узган Мәскәүдә узган Кызыл мәйдан китап күргәзмәсендә бу китаплар иң күп сатылган китаплар арасында булдылар. Инде тагын өстәмә бу проект тагын шуны да әйтәсем килә, ассызыклап, бу проект киләчәктә дә дәвам итәр дигән өметтә торабыз. Һәм инде тагын өстәмә мәгълүмат буларак, без монда инде киләчәктә региональ компонентны да кертергә планлаштырып торабыз. Мондый энциклопедиялар әле шактый. Шуңа күрә менә мәсәлән ул региональ компонент дигәнен, ягъни мәсәлән авиацияны алыйк, ул авиация энциклопедиясендә күп кенә самолетлар, вертолетлар турында мәгълүмат тупланган. Әмма кызганычка каршы бездә менә Казанда җитештерүче Ту-160 самолеты турында мәгълүмат юк. Менә шундый үзебезнең җирлебезгә хас булган өстәмә мәгълүматны киләчәктә дә бу мондый энциклопедияларга кертү мәсьәләсендә тагын эш дәвам итәчәк. Инде тагын яшерен батырын түгел, бу энциклопедияларның аны тәрҗемә итеп, аның бәясенә дә ул әйберләр керә, аның лицензиясын сатып алып, бөтен эшен безнең менә балалар өчен китаплар, балалар һәм яшүсмерләр әдәбияты һәм махсус проектлар редакциясе мөдире Айсылу бөтен көчен куеп, бөтен хезмәтен куеп монда эшли бирә. Һәм киләчәктә дә бик зур рәхмәт аңа, киләчәктә дә бу проект дәвам итәр дигән өметтә торабыз. Комиссия ярдәме белән һичшиксез. Айсылуга да берничә сүз. Айсылу ханым,
Менә шу яңа китаплар белән якынрак таныштырып китсәгез иде, аларның әһәмияте нидә? Ул китапларны фотодан күрәсез инде бөтенегездә экраннан. Аларның әһәмияте фәнни танып белү материалын үзебезнең туган телебездә кабул итә белүдә. Без гадәттә татар телен татар әдәбияты белән генә бәйләп карыйбыз, татар язучылары белән генә. Ләкин әйләнә-тирәдә безне әйләндереп алган бөтен төрле өлкә турында мәгълүматны да безнең балаларыбыз туган телебездә кабул итә алырга тиеш, кабул итәргә хокуклы дип әйтим инде. Безнең туган телебездә белем алу хукукы шул татар теле һәм әдәбияты дәресләре белән генә чикләнә дә кала. Без шул ук авиацияны да татар телендә, туган телебездә таныша алырга мөмкин, аның белән дә, табигать белән дә. Астрономия һәм космос турындагы терминнарыбыз да бар безнең 74нче елда ук чыккан булган сүзлеге. Башка илләр белән дә дөньяны без үзебезнең туган телебездә ачарга хукуклы. Узган ел инде әйттек, 5 китап чыккан иде дип. Ул китаплар, ул темалар безнең бу зуррак балалар өчен чыккан китапларда дәвам итә. Әйтик, мәсәлән, су асты дөньясы, диңгезләр һәм океаннар булып үсте дип әйтик инде. Самолетлар һәм вертолетлар китабы безнең авиация булып үсте. Шундый дәвамчанлык та бар. Рәхмәт. Менә моны кемнәр тәрҗемә итте? Тәрҗемә эше авыр процессмы? Татарстан китап нәшриятында дәреслекләр чыгып килә бит инде. Ул яктан безнең предметларны тәрҗемә итә торган тәрҗемәчеләребез бар, Аллага шөкер. Бөтенесен дә саный алам. Әйтик, этләрне Асия Юнусова тәрҗемә итте. Кемнәр икәнен аңлатып тору кирәк түгелдер инде, ул безнең тәҗрибәле журналист, гомер буе иҗтимагый сәяси материалларга мәгълүмат материаллар тәрҗемә иткән кеше инде ул безнең Ватаным Татарстан газетасында, име. Терек табигатьне Ләлә Пагыймадиева тәрҗемә итте. Ул Сабантуй газета булган вакытта аның редакторы булган кеше, балалар язучысы. Диңгезләр һәм океаннарны Эльвира Кыямова Кәлимуллина, үзебезнең редакциядә эшләгән редактор әле Бәби ялында, ул тәрҗемә итте. Бизнесны Илмира Пазакирова тәрҗемә итте. Элек Ялкын журналының баш мөхәррире булган кеше. Анда эшләгәндә бизнес буенча рубрика алып барган иде ул. Астрономия һәм космосны үзебезнең нәшриятта галимнәр белән эшли торган, фән бүлегенә җитәкчелек итә торган редакторыбыз Венера Камалиева, илләр һәм континентларны шулай ук Ләлә Пагыймадиева тәрҗемә итте. Бөҗәкләрне Раилә Хәялиева, футболны Атлас Абый Гафиятов, ул инде безнең танылган спорт журналисты. Гаҗәеп хайваннар дигән китапны дәреслекләр тәрҗемә иткән, дәреслекләрнең редакторы булган, 40 еллап Татарстан китап нәшриятында эшләп, хәзер лаеклы ялга чыккан Илсияра Пакадырова тәрҗемә итте. Авиацияны үзем тәрҗемә иттем. Тәрҗемәчеләре күренекле шәхесләр икән. Рәхмәт. Сораулар булыр микән? Журналистлардан. Лилия. Хәерле көн, Лилия Хәсәнова, Шәһри Казан. Сез дәвамлы булачак проект идегез. Киләчәктә тагын нинди тематикага татарча китаплар чыгарга җыенасыз һәм менә күбрәк бакчаларга, мәктәпләргә таратыла дисез. Бу инде барыр күпмедер дәрәҗәдә аның кереме дә булырга тиеш. Сатып алучылар арасында кайсы популяр менә бу китапларның? Алар бөтенесе дә популяр дип әйтергә кирәк. Былай статистикасы да бар инде. Алар бит инде бер юлы 10 китап булып чыкмады. Башта берсе, икенчесе, өченчесе әкренләп, шуңа күрә алдан чыкканнары күбрәк сатылган бүгенге көндә. Но бу шул вакытка карап аңлатыла инде. Былай киләчәктә дә бу проект дәвам итәчәк. Аның шушы энциклопедиялар сериясендә генә дә әле бер 30лап, 40лап китап бар. Менә Расмен нәшрияты белән берлектә эшлибез бит инде. Расмен нәшриятының, әле башка нәшриятләрнең, Эксмо нәшриятының бик кызыклы проектлары, кызыклы китаплары бар һәм алар безнең балаларыбызга бик файдалы булыр дигән өметтә торабыз. Һәм нинди китапларны бастырып чыгару, ул инде безнең беренчедән Татарстан китап нәшриятының рецептында хәл ителә. Һәм инде комиссия белән берлектә эшләгән әйберләр, бу инде комиссия әгъзалары тарафыннан сайлап алынып эшләнә торган китаплар.
узган ел басылганнардан минем тәнем бик популяр иде. Һәм су асты дөньясы. Быелгылардан әле песиләр беренче урында түгел бу ел. Ну, иң беренче чемпионаты башта бик старт алган. Быелгылардан футболны әйтер идем, футболга сорау зур кебек. Минем үземә язганнар буенча инде. Һәм минем үземә илләр һәм континентлар бик кызыклы шикелле. Бу китаплар сатуга чыктымы инде һәм чыкса, аларны каян сатып алырга мөмкин? Алар сатуга чыкты. Бүгенге көндә аны беренчедән элек бит инде Бауман урамында хәтерләсәгез иң зур китап кибете бар. Шул урында Китап Клаб дигән ресторан эшләп килә хәзер безнең. Шушы Китап Клаб рестораны янында гына кичкенә генә булса да китап кибете бар. Биргә килеп алып китәргә була һәм ГУМда урнашкан 3нче этажда анда кибетебез бар. Биредә әдәби кафеда алырга мөмкинлек бар һәм шул исәптән безнең сайтыбызда tatkniga.ru һәм Озон, Литрес, Лабиринт, Библия, Глобус, Майбук һәм башка наш мәйданчыкларда, китап сату мәйданчыкларында алар аша сатып алырга мөмкинлек бар. Рахмат, сораулар булыр микән тагын? Садан. Илдар Камич, сөйләс сүзләрегез бармы? Айсыл ханым, фикерләрегез калдымы әле? Китаплар турында бәлки эчтәлек турында бераз ачып үтерсез. Ничә яшьлек балаларга кызык булырга мөмкин бу? Мәктәпләргә таратылды дисез, ул дәресләрдә кулланылыр микән? Бәлки балалар үзләре китапханага килеп алырга тиешме? Менә аны ничәрәк булыр икән? Бу китапларны дәресләрдә дә кулланырга мөмкин. Хәзер безнең инде әйләнә тирә дөнья дигән дәрес бар бит. Башлангыч класс балалары өчен шул әйләнә тирә дөньяга проект эшләре әзерләгәндә бу китаплар бик әйбәт ярдәмлек булырга мөмкин. Әйтик, мәсәлән, шул ук әйләнә тирәдән гаҗәеп хайваннар безнең, этләр бар бында безнең, бөҗәкләр бар, астрономия һәм космос, диңгезләр һәм океаннар. Булар бөтенесе дә безнең әйләнә тирәбезне танып белергә, алар белән танышырга, күбрәк мәгълүмат алуга юнәлдерелгән. Без үзебезнең бит инде тулы канлы шәхесләр үстерер өчен үзенең туган җирен ярата торган, табигатьне ярата торган, экологияны саклый торган, башта аны белергә тиеш. Кайда яшәгәнебезне белергә тиеш һәм бу китаплар бөтенесе дә таныштыра шулар белән. Һәм инде монда ассызыклап төп фикерне әйтәсе килә. Бу бит инде безнең татар телен саклау һәм үстерү комиссиясенең бер генә проекты түгел, берничә проект, күп кенә китаплар басылды. Әле кнопкалы китаплар турында да әйткән, ансы кнопкага басып сөйли торган китапларны анда хәтта менә балалар бакчаларындагы һәр балалар төркеменә таратылды 3 дәне. Һәр төркемгә бер балалар бакчасына 3 китап кына таратылды дигән сүз түгел бу. Һәр балалар төркеменә 11,000 тираж белән бездә Татарстанда 11,000 балалар бакчаларында барлыгы 11,000-гә якын балалар төркемнәре бар. Бар бит инде кичкенә группа, уртач группа, шул һәр группага таратылган китаплар. Һәм комиссия тарафыннан бу эш эшләнгәнгә шатланырга һәм киләчәктә дә бу эш дәвам итсен дигән өметтә генә калырга кирәк дип уйлыйм. Һәм безнең татар телен саклау комиссиясенә һәм шәхсән Марат Готович Әхмәтовка зур рәхмәтне белдерәсе килә. Киләчәктә дә шулай уңышлы проектлар дәвам итсен дигән өметтә. Вопрос можно задать? Халил Шамиль, Татаринформ. Вот на фоне вот этих возможных санкций вам все-таки удается такой хороший, качественный продукт выпускать. Вот как вам это, так сказать, удается-то? Первое время мы изучали, вот когда только начали вводиться санкции, но я полностью присоединяюсь к мнению руководства нашей страны, что Россия страна такая, которую нельзя закрыть, границы невозможно. И если изначально были какие-то вопросы возникали, то все вопросы и по поставкам бумаги, и по краскам, все вопросы оперативно снимаются. Первое время был вопрос по мелованной бумаге или еще каких-то. Я думаю, таких проблем их удалось оперативно решить, и таких проблем больше даже и не возникнет. Илдар Камич, киләчәктә
Нинди китаплар чыгарга уйлыйсыз? Belki яңа башлаган проектларыгыз бардыр. Шулар турында кыскача әйтеп бете аласызбы? Алар менә сер итеп калып торсыннар әле. Киләчәктә һәр чыккан китап турында аерым менә шулай матбугат конференциясын җыеп сөйләрлек булсын итеп. Рахмет. Тагын сораулар бармы залдан? Фикерлер калдымы? Belki Айсыл ханым сездә тагын фикер калгандыр. Монда безнең сораулар булырга мөмкин укучылар тарафыннан китапларның тиешенчә татарча булмаулары аркасында. Минем үземә шундый замечание дип әйтимме килде инде. Авиация китабы турында сүз баргачтан, сез нишләп вертолетны боралак дип тәрҗемә итмәдегез дигән сораулар килде. Вертолет булып бара безнең анда, самолет булып бара. Самолетны синоним буларак очкычны да кулланабыз инде. Мин инде булай дип җавап бирдем. Кайчанда ки безнең дәреслекләрдә вертолетны боралак дип әйтеп яза башлыйлар һәм мәктәптә шулай дип өйрәтә башлыйлар. Мин әйтәм, боралак дип үзгәртәчәкмен, әйтәм, вертолет дигән сүзне. Әле хәзер безнең ул термин буларак кабул ителмәгән. Шуңа күрә бу китапларда, фәнни танып белү китапларында вертолет булып кала инде дидем. Андый безнең шундый сораулар бар, терминнарның бик артык татарча булмаулары хакында. Ул безнең бөҗәкләрдә дә бар, ул безнең хайваннарда да бар, астрономия һәм космоста да бар ул безнең. Андый сораулар туарга мөмкин. Терминнарга кагылышлы, әйтик, мәсәлән, гаҗәеп хайваннар белән бөҗәкләрне яки анда диңгезләр һәм океаннарны алсагыз инде, ул күренәчәк. Безнең анда бөтен китапта да кабатлана торган терминнар бер төрлерәк кулланыла. Алай төрле китапта төрлечә булган дигән әйбер юк. Аларны инде бер калыпка салдык һәм рәхмәт әйтәсем килә минем дә Илдар Камиловичтан үрнәк алып рәхмәт әйтим әле. Иялидәге лексикология бүлегендә эшләүчеләргә, бигрәк тә Эльвира Сафинага рәхмәт әйтәсем килә. Бик зур ярдәм итте консультациялар белән, диңгезләр һәм океаннарны эшләгән вакытта, кошларны эшләгән вакытта, хайваннар дөньясын эшләгән вакытта, аларны шактый күп аптыратырга туры килде. Мәсәлән, триплан дигән ничек тәрҗемә Трипланын тәрҗемә итәрсең әле, аның полтора план дигәнен тәрҗемә итеп булмый. 1,5 план дип булмый бит аны. Тәрҗемә итерсең дә. Аңламаска мөмкиндер аны тәрҗемәсен. Шуңа күрә анда инде сайлап эшләргә туры килде ул әйберләр. Монда ике яклы мәсьәлә инде артык калып тәрҗемәгә китсәгез, аңлашылмый китабыгыз дип шикаят белдерергә мөмкиннәр. Дашка әйләнүгез бар. Урталыкны сакларга тырыштык инде. Рәхмәт бик зур. Сезгә рәхмәт. Кыска вакыт эчендә бөтенсен сөйләп бирдегез. Демәк, конференция тәмам. Рәхмәт.